Новый год в своей квартире в жилом комплексе «Солнечный город», Казань, 222 55 00. Август быйылда туйлар чыры булып истә калыр. Җәйнең соңгы аенда никахын теркәргә теләүчеләр Башкортстанда да аз булмаган. Иң сөендергәне аерылышучылар саны кимү. Ул 25% гына тәшкил итә. Балтач районында яшәүче яшь гаиләләр киләчәген күп бала итеп күрә икән. Пар балдаклылар белән безнең иҗат төркемендә аралашты. Туганнарынан бигрәк алар өчен бүген истәлекле көн. Закировлар гаилә булып уйышуга озак килә, 3 ел әзерлек алып баралар. Мин Ирнасны үземә тормыш иптәш итеп сайладым, аның акыллы булганы өчен. Мин Алсымны сайладым, йомшак күңелле булган өчен, ир кешеләрне тәбрик итә торган өчен. Шибәр күзләр өчен. 9323 пар. Ярты елда күрше республикада шул кадәр гаилә кавыша. Кимү 7%-ка. Белгечләрнең аңлатмасы гади, хәзерге заманы яшьләре балдак киюне 30 яшь тирәсенә кадәр сузалар. Балтач районында исә уңай статистика. Шунысы бик тә куанычлы инде, быел аерылулар узган ел белән чагыштырганда 25%-ка азрак. Безне шул бик тә куандыра инде. Яшьләр тоныйы авылда яшәр өчен шартлар бүген үзгә. Балалар өчен бакчалар төзелә, мәктәпләрне ачалар, икътисади тотрыклык та кызыктыра. 23 пар быел төзелеш өчен акчалата сертификатлар алган. Патрон белән очраша башлаган уже 4 ел битте. 5 ел китте. Алдагы көннәрне әле пока районда калабыз. Акыллы тәртипле гаилә булырбыз дип ышандырабыз. Алар кебек тату яшәрбез дип. Үзләренә кызыллык китермәслек. Aslında көптәннән бирле беләм инде, 5 ел шаты бирдә идем. Без бай знаком булып йөрдек тә, очраштык. Ярты елдан күрә булды. Алла бирсә, мин үзебезнең гаиләне күп балалы итеп, татулы семья булып күрәм. Башкортстанның Балтач районыннан Разия Гыймаев, Ләйсән Хәмәтова, Вильнур Хәмәтов, Яңа Гасыр каналы.